Һәрвакыттагыча бөек татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин, Гөлназ Сәфәрова. Сез Татарстан Яңа Гасыр ТНВ Планета телеканалларын карыйсыз һәм кабаттан безне елына бер мәртәбә зур масштаблар белән узучы Татарча диктант проекты очраштырды. Бөтен дөнья татарларын берләштереп торучы әлеге Татарча диктант акциясе быел 9 тапкырын уза. Онлайн форматта 4 тапкыр. Инде соннарга күчик, җәмәгать, алар чынлап та сөендерә. Татарча диктант акциясендә катнашучылар саны геометрик прогрессияда үсә бара. Беренче елда катнашучылар саны 600 булган булса, хәзер исә бу сан 1 миллионнан артып китте. Һәм татарча диктант язу өчен оештырылган мәйданчыклар саны 5300дән артты. Шунысын да әйтергә кирәк, быел сез татарча диктант язганда хәтта бүләк тә ота аласыз. Татарча диктант 2024 хэштегын куеп, ВКонтактеда үзегезнең фотогызны урнаштырыгыз һәм бүләк отыгыз. Татарча диктант татар телен үстерү, аны популярлаштыру өлкәсендә иң кирәкле чараларның берсе. Татарча диктант акциясе татар теленә һәм мәдәниятенә игътибар җәлеп итү, тел белемен тикшерергә мөмкинлек бирү, әдәби татар телен кулланучыларның даирәсен арттыру һәм туган телгә мәхәббәт уятуга юнәлтелгән. Татарча диктант ел саен дөньяның төрле почмакларында уздырыла. Яшь, милләт, җенес, дин, һөнәр, гаилә хәле һәм кызыксынулар буенча акциядә катнашу өчен чикләр юк. Диктантны махсус булдырылган мәйданчыкларга килеп, мөстәкыйль рәвештә безгә ТНВ Татарстан, ТНВ Планета телеканалларындагы трансляциягә кушылып, яисә диктант нокта татар сайтына кереп, клавиатура ярдәмендә онлайн рәвештә дә язарга мөмкин. Быел Татарча диктант акциясе онлайн рәвештә 4 тапкыр уздырыла. Ел саен студиягә диктант язу өчен дәүләт эшлеклеләре, галимнәр, татарның танылган шәхесләре, артистлар чакырыла. Узган ел Татарча диктант акциясендә Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Гәрәевич Хадиуллин, Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары Гүзәл Сәгыйтова, Татарстанның халык артисты Габделфәт Сафин, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин, җырчы Алия Төхвәтуллина, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия рәисе Әхмәтов Марат Готыф улы, тарих фәннәре кандидаты, Казан федераль университеты доценты, 7 ел дәвамында Стамбул университетында укыткан Илсур Закирҗан улы һәм башка күренекле шәхесләр катнашкан иде. Һәм инде әлбәттә, сез дә безнең белән бергә татарча диктант яздыгыз. Диктант язучылар саны ел саен арта бара. Язылган һәр диктант аерым булдырылган комиссия тарафыннан тикшерелеп, нәтиҗәләр 10 декабрьдән соң диктант нокта татар сайтында чыгачак. Хәзер үк безнең студия кунакларына кушылып, татарча диктант язырга чакырабыз сезне. Быел да без студиягә татар милләте, татар теле һәм аның үсешенә зур көч куйган кешеләрне дәштек. Тиздән алар белән таныштырырбыз. Димәк, хәзер үк без Татарстан Яңа Гасыр, ТНВ Планета телеканалларында эфирны башлап җибәрәбез. Безне бөтен дөнья татарлары карый һәм һәр теләгән кеше, телеэкраннары каршында утырган һәрбер кеше онлайн рәвештә диктант язып, үзенең көчен сынап, белемен тикшереп карый ала. Узган ел 9000-нән артык кеше диктантларны үзләренең клавиатуралары, гаджетлары аркылы язып җибәрде. Быел да мондый мөмкинлек бар. Диктантларыгызны түбәндәге сайтка диктант нокта татар сайтына җибәрә аласыз. Татарча диктант акциясе 2015 елдан бирле уздырыла килүче татар телен үстерүдә зур йогынты ясаучы масштаблы акцияләрнең берсе булып санала. Татарча диктант Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, Бөтен дөнья татар конгрессы Халыкара берлеге башкарма комитеты, Идел буе федераль университеты, Филология һәм мәдәниятара багланышлар институты, Татарстан Республикасының яшьләр эшләре министрлыгы, Саф балалар радиосы, Филология һәм мәдәниятара багланышлар институты, Яңа гасыр телерадио компаниясе ярдәме белән оештырыла. 2014-2020 елларда Татарстан Республикасы дәүләт телләре һәм Татарстан Республикасының башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында уздырыла башлады. Беренче тапкыр Татарча диктант акциясе 2015 елда Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, татар активистлары инициативасы белән уздырылган булса, 2023 елда акция 31 ил һәм Россия Россиянең 75 төбәгендә яшәүче милләттәшләребез катнашында узды. Нәтиҗәдә Татарча диктант аудиториясе бөтен дөнья буйлап 1 миллион 109 мең 683 мең кеше итеп теркәлде. 31 мең 479 кеше диктантны клавиатура ярдәмендә язды. Һәм аларның эшләре автоматизацияләнгән система аша тикшерелде. Быел да Татарча диктант акциясенең төп уздырылу урыны ул Татарстан Республикасының Милли китапханәсе. Диктант һәрвакыттагыча өч өлешкә бүленеп яздырылачак. Беренче диктант ул татар телен, аның грамматикасын камил белүчеләр өчен катлаулы дәрәҗәдәге диктант Татарстан Республикасы һәм Башкортстан Республикасы өчен. Икенче диктант ул Россия Федерациясе төбәкләре өчен һәм өченче диктант алдагы икесенә караганда җиңелрәк. Чит илдә яшәүче милләттәшләребез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, диктантны кайсы бүлектә язасыгызны сайлагыз. Ә бәлки белемегезне тикшереп, өчесен дә язып карарсыз. Ә без Аллага тапшырып, Татарстан Республикасы һәм Башкортстан Республикасыннан башлыйбыз. Шәйхразиев Васил Габделгаяз улы, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисе. Галимуллин Фуат Галимулла улы, татар әдәбияты белгече, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясенең атказанган мәдәният хезмәткәре. Милләт дигәндә без бит һәрвакыт әйтәбез, кеше телсез була ала, ә милләт телсез була алмый дип. Шуңа күрә телле булыр өчен укый да белергә кирәк, яза да белергә кирәк, фикер дә йөртергә кирәк, аралашырга да кирәк. Чынлап та менә бу диктантлар язу һәм әлбәттә бүтән бик күп чараларыбыз милләтебезне якынайта, бер-берсенә берләштерә, туплый. Бу искиткеч әһәмиятле чаралар. Быел бит инде ул Бөтендөнья татар конгрессы шәхесләр елы дип игълан иткәчтен, без бит менә бу язмаларны диктантка алабыз үзебезнең шәхесләрдән, язучылардан, аларның әсәрләреннән алып, теге өчкә бүлеп, Татарстанда яшәүче татарлар, Россия Федерацияда, чит илдә өч төрле шәхеснең, өч төрле язучының алабыз әсәрләреннән бер кушымта һәм аны тәкъдим итәбез халыкка. Бу бит инде тарихи яктан үзебезнең шәхесләрне дә күтәрү. Алар кайбер 80, кайберләре бакыйга күчкәннәр. Шуңа күрә без татарча диктант нигезендә үзебезнең шәхесләребезне, үзебезнең булган тарихыбызны да күтәрә алабыз. Берничә дистә ел элек мондый хәл булыр итеп башка да килми иде. Бөтен дөнья күләмендә татар телендә диктант язалар. Бу искиткеч миллионнан артык кеше дигез, әйе? Гаҗәеп хәл бу, гаҗәеп үзгәреш бу. Менә татар теленең дөнья мәйданына шушы рәвешле чыгуы дигән сүз. Һәм безнең өчен тагын бик мөһим бар. Без аны чит өлкәләргә барганда һәрвакытта да ишетәбез. Татарча диктантны кайвакытта бүтән милләт кешеләр дә яза. Менә бу тагын бик мөһим, менә ул теге бер-беребезгә керү дип атала инде. Ул катнаш гаиләләр генә түгел, дуслар гына түгел, менә теге ассамблеялар эшләгәндә, халыклар дуслыгы йортлары эшләгәндә, алар бер-берсе белән дусланып бетергән. Бүгенге көндә язалар. Татарча диктант икенчегә каралар, урысча, аннары башкортча диктант, һәрберсенә менә шулай йөреп, теге үзләренең мөмкинлекләрен һәм бердәмлеген күрсәтәләр. Әле бит әле быел беренче тапкыр чит илдә яшәүче милләттәшләребез латин әлифбасы буенча да язып карый алачак. Чит илдәгеләргә бит авыррак теге татар хәрефләре белән язып әйтик, кириллицада. Ә монда аларга күпкә җиңелрәк булачак. Уңышлар безгә. Уңышлар, уңышлар, рәхмәт. Сәфәрова Гөлназ Миңназим кызы, телерадиожурналист, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Сәгыйтова Гүзәл Рәмзил кызы, Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль өлкә мәсьәләләре буенча урынбасары. Гүзәл, Казан шәһәренең башкарма комитеты һәрвакыт татар телен үстерү өчен, үстерү максатында төрле проектлар, бәйгеләр оештырып тора. Быел дип әйтик, гомумән 2025 елда нинди чаралар, нинди проектлар көтелә? Әйе, менә без 4нче ел инде бер үк башлангычларын дәвам итәбез. Ул татар теле курслары булсынмы, укытучылар, педагоглар, җитәкчеләр өчен безнең татар теленә менә кызыксындыру өчен төрле Семинарлар уздырабыз. Аннан соң Әминә видеороликларын чыгардык быел. Һәм, әлбәттә, безнең Үз телем конкурслар проекты бөтен теләгән кешеләр өчен. Менә яңа сезонын башлыйбыз, рәхим итегез. Һәм инде, әлбәттә, Апуш балалар театр студиясе, монда инде бик яратып йөриләр балалар һәм инде ул чыннан да әйе, татар телен үстерергә. Хәзер инде безнең 6 студиябез бар шәһәребезнең төрле районнарында. Ә менә килгән шәһәребезгә килгән кунаклар чыннан да кызыксынган кешеләр өчен кайда нинди чаралар буласын, нинди сайттан карап барырга мөмкин, күз алдында булсын өчен? Әйе, безнең Казан мэриясе аккаунтлары бар һәм инде әлбәттә Милли дигән, Милли Казан дигән социаль челтәрләребез бар һәм Казан мэриясе инде әлбәттә аларның төп сайты. Гомумән, шушы диктантка килгәндә, бу акцияне шулай ук бик яратабыз. Безнең Казан мэриясенең һәрбер идарәсе җыелып, һәрбер вәкилләр шундый зур актлар залында бу шушы агымга кушылабыз. Без дә бик яратып, бик теләп һәм аны ел саен көтеп алалар безнең хезмәткәрләр. Гүзәл, рәхмәт килүең өчен. Исегезгә төшерәбез, узган елда Гүзәл безнең актив диктант язучы буларак килгән иде һәм студиябездә утырып әлеге акциядә катнашкан иде. Рәхмәт бик зур. Тямаев Фирдүс Фәрит улы, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Гомумән, Фирдүс, соңгы тапкыр диктантны кайчан язган идең? 1999 елда. Санап чыгардың, әйе? Әйе. Бу ничәнче класс? 9 класс. Миңа 15 яшь иде. Мин татар теленнән экзаменны бирдем дә, диктантны яздым да. Шуннан соң укырга кердем Леногорский музыка училищесына. Шуннан бирле минем диктант язганым юк. Мондый проектны оештырган Татар конгрессына бик зур рәхмәт. Бу проектны тагын да алдагысы уңышлы булсын. Әйе. Моны елына бер түгел, моны аена бер ясарга кирәк. Районнар белән районнар арасында конкурс ясарга кирәк. Бу проектны зурга әйләндергә, менә ничек безнең Сабантуй бәйрәме бар, шундый проектка әйләндергән. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Хәзер эшне башлап җибәрәбез. Хәерле сәгатьтә булсын. Бүгенге диктант классик язучыбыз Шәриф Камалның Матур туганда дигән романыннан өзек булачак. Зур түгел, 210 сүздән тора, 3 абзацтан тора. Монысы да игътибар итегез, кайчакта абзацларны бик күп ясый торган гадәтләр бар. Иң башта текстны укып чыгам, игътибар итегез, эчтәлеккә, андагы сүзләргә, кайбер авыр сүзләр очрарга мөмкин. Аларына без игътибарны юнәлтербез. Шулай итеп укып чыгабыз. Шәриф Камал Матур туганда романыннан өзек. Ялтырап яткан агым су буйлап еракларга сузылып киткән куе урманлык, каралҗым яшел ефәк чаршау төсле күперелеп, дулкынланып тора. Агым су төбендә чагылган хәлдә күз карашларны камаштыра, иркәли. Тагын да алгарак карасак, күз күреме кадәр ерак-еракларга җәелеп киткән саргылт яшел сахралар, караган саен күзләрне ягымлы гына сыйпап тибрәтә, күңелне нечкә генә итеп кытыкландырган хәлдә табигатьнең чиксез кырыйсыз матурлыкларына тартып ашкындыралар. Кыш көне дә зарарсыз, агым су ялтыравыклы күксел бозга уралып ята. Урманлык матур гына акка буяла, сахраларны да ап-ак чаршау каплап ала. Бакча ягыннан караганда, түбәндәге атлылар, дөяләр, ак чаршау өстендә кырмыскалар үрмәләгән төсле, җәяүлеләр, борчалар кыймылдаган төсле күренәләр. Февраль айы, якшәмбе көн, иртәнге сәгать 10-нар чамасы. Һава салкынча, ләкин көн матур, җилсез. Кояшның үтә көчле нурлары Әхмәтнең күзләрен камаштыра, битләренә аз гына җылы бәрелгән төсле дә була. Ул бульвар рәшәткәсе янында аз гына тукталып торды да түбән елга буена төшеп китте. Үтә вак энҗе бөртекләре төсле ялтырап яткан ап-ак кар өстеннән аягын атлаган саен чинавыклы шыгырдаган тавышлар чыгып, аның йөрәген кытыкландыра, тагын да кызуырак атларга димләгән төсле тоела иде. Ул бәке янында керләр юып торган хатын-кызлар яныннан үтеп, дачалар ягына, урманлыкка менеп китте. Кар тирән түгел, агач араларында урын-урын чалыш-чолыш сукмаклар, анда-санда ялтырап яткан тасма төсле парлы сызыклар, чана эзләре күренгәли. Дачаларның тәрәзә ишекләре такталар белән кадакланган, терраскалары, баскычлары кар белән капланган. Менә шушындый текст. Бик җиңел дип әйтмәс идем, шактый катлаулы сүзләр очрый. Менә кайберләренә мин игътибарыгызны юнәлдерер идем. Мәсәлән, каралҗым дигән сүз бар. Димәк, кап-кара түгел, әйе, карарак. Биредә теге кечерәйтү сыйфатны кечерәйтү кушымчасы җым белән ясалган. Әйе. Менә шушындый каралҗым яки кыймылдаган төсле, хәрәкәтләнгән төсле дип аңлыйбыз инде бу сүзне. Чинавыклы, менә чинау дигән сүз бар. Менә шундый чинавыклы шыгырдау дигән биредә сүз тезмә. Ә башка сүзләр ничектер гадәти кебек, ул кадәр авырлык тудырмаслык төсле тоелалар. Әйдәгез, хәзер инде яза башлыйбыз. Мин башта җөмләне тулысынча укып чыгам, аннан соң инде өзеп-өзеп яздырам. Ялтырап яткан агым су буйлап еракларга сузылып киткән куе урманлык каралҗым яшел ефәк чаршау төсле күперелеп, дулкынланып тора. Агым су төбендә чагылган хәлдә күз карашларны камаштыра, иркәли. Менә шактый озын җөмлә. Башлыйбыз. Ялтырап яткан агым су буйлап, ялтырап яткан агым су буйлап, еракларга сузылып киткән куе урманлык, еракларга сузылып киткән куе урманлык, каралҗым яшел ефәк чаршау төсле күперелеп, каралҗым яшел ефәк чаршау төсле Яшел ничек? Яшел ефәк чаршау төсле. Яшел ефәк чаршау төсле күперелеп, дулкынланып тора. Агым су төбендә чагылган хәлдә. Бу бер җөмлә бит әле. Бер җөмлә бара. Агым су төбендә чагылган хәлдә. Агым су төбендә чагылган хәлдә. Күз карашларны камаштыра, иркәли. Күз карашларны. Карашларны? Карашларны. Агым су төбендә ничек әле? Кирдән әйтегез. Дулкынланып тора, агым су төбендә чагылган хәлдә, күз карашларны камаштыра. Чагылган хәлдә. Дальше. Күз карашларны камаштыра. Күз карашларны камаштыра, иркәли. Менә монда тиңдәш кисәкләр инде, алар арасына нинди тыныш билгесе куелуын беләбез. Димәк, шактый авыр җөмлә, кабатлап укыйм әле. Ялтырап яткан агым су буйлап еракларга сузылып киткән куе урманлык, каралҗым яшел ефәк чаршау төсле күперелеп, дулкынланып тора. Агым су төбендә чагылган хәлдә күз карашларны камаштыра, иркәли. Тагын да алгарак карасаң, күз күреме кадәр ерак-еракларга җәелеп киткән саргылт-яшел сахралар, караган саен күзләрне ягымлы гына сыйпап тибрәтә, күңелне нечкә генә итеп кытыкландырган хәлдә табигатьнең чиксез-кырыйсыз матурлыкларына тартып ашкындыралар. Бик озын җөмлә. Башлыйбыз. Тагын да алгарак карасаң, тагын да алгарак карасаң, күз күреме кадәр. Тагын да алгарак карасаң, күз күреме кадәр. Ерак-еракларга җәелеп киткән. Ерак-еракларга җәелеп киткән. Соргылт яшел сәхрәләр. Соргылт яшел сахралар. Нәрсәләр? Сахралар. Соргылт яшел сахралар. Сахралар, сахралар. Сахра. Дала. Караган саен күзләрне ягымлы гына сыйпап, караган саен күзләрне ягымлы гына сыйпап, күзләрне ягымлы гына сыйпап тибрәтә, сыйпап тибрәтә, күңелне нечкә генә итеп кытыкландырган, күңелне нечкә генә итеп кытыкландырган хәлдә, күңелне нечкә генә итеп кытыкландырган хәлдә, табигатьнең чиксез-кырыйсыз матурлыкларына, табигатьнең чиксез-кырыйсыз матурлыкларына тартып ашкындыралар. Табигатьнең чиксез-кырыйсыз матурлыкларына тартып ашкындыралар. Менә бер фикер тәмамланды. Тартып? Матурлыкларына тартып ашкындыралар. Ашкындыралар. Кыш көне дә зарарсыз. Кыш көне дә зарарсыз. Кыш көне дә зарарсыз. Агым су ялтыравыклы күксел бозга уралып ята. Агым су ялтыравыклы күксел бозга уралып ята. Так. Агым судан соң әйтсәгез. Агым су ялтыравыклы күксел. Ялтыравыклы күксел арасында кечкенә генә сызык куябыз. Икесе бер мәгънәне белдерәләр, тасвирлыйлар алар икесе. Күксел аннары. Бозга уралып ята. Агым су ялтыравыклы күксел бозга уралып ята. Мин үзем сочинить итә башладым. Урманлык матур гына акка буяла. Урманлык матур гына акка буяла. Сәхрәләрне дә ап-ак чаршау каплап ала. Хәзер урманлык матур гына. Урманлык матур гына акка буяла. Сахраларны да ап-ак чаршау каплап ала. Чаршау каплап ала. Ап-ак чаршау каплап ала. Бакча ягыннан караганда, түбәндәге атлылар, дөяләр ак чаршау өстендә кырмыскалар үрмәләгән төсле, җәяүлеләр борчалар кыймылдаган төсле күренәләр. Бакча ягыннан караганда, бакча ягыннан караганда, түбәндәге атлылар, түбәндәге атлылар, дөяләр, тиңдәш сүзләр шулай бит, түбәндәге атлылар, дөяләр, ак чаршау өстендә кырмыскалар үрмәләгән төсле. Ак чаршау өстендә кырмыскалар үрмәләгән төсле. Җәяүлеләр борчалар кыймылдаган төсле күренәләр. Җәяүлеләр борчалар кыймылдаган төсле күренәләр. Җәяүлеләр. Так, җәяүлеләр. Бу җөмлә катлаулы булды, шуңа күрә укып чыгыйк әле аны. Бакча ягыннан караганда, түбәндәге атлылар, дөяләр ак чаршау өстендә кырмыскалар үрмәләгән төсле, җәяүлеләр борчалар кыймылдаган төсле күренәләр. Борчамы? Әйе, борча, борча. Борчалар кыймылдаган төсле күренәләр. Борчалар гадәттә кыймылдамый, алар сикереп-сикереп йөри торганнар. Хәзер яңа абзац була инде. Февраль ае. Бер җөмлә бу. Якшәмбе көн. Тагын бер җөмлә. Февраль ае. Якшәмбе көн. Иртә сәгать уннар чамасы. Иртә сәгать уннар чамасы. Җөмлә. Һава салкынча, ләкин көн матур, җилсез. Һава салкынча, ләкин көн матур, җилсез. Кояшның үтә көчле нурлары Әхмәтнең күзләрен камаштыра. Бу яңа җөмлә бит, әйе? Яңа җөмлә. Кояшның үтә көчле нурлары Кояшның үтә көчле нурлары Ишетмәдем. Кояшның үтә көчле нурлары. Әхмәтнең күзләрен камаштыра. Әхмәтнең күзләрен камаштыра. Битләренә аз гына җылы бәрелгән төсле дә була. Битләренә Битенә булмый микән? Битләренә аз гына җылы бәрелгән төсле дә була. Аз гына. Җылы бәрелгән төсле дә була. Төсле дә. Кояшның үтә көчле нурлары Әхмәтнең күзләрен камаштыра. Битләренә аз гына җылы бәрелгән төсле дә була. Ул бульвар рәшәткәсе янында аз гына тукталып торды да, ул бульвар рәшәткәсе янында аз гына тукталып торды да, түбән елга буена төшеп китте. Аз гына тукталып торды да, түбән елга буена төшеп китте. Түбән елга. Түбән елга буена төшеп китте. Түбән елга буена төшеп китте. Түбән елга буена төшеп китте. Үтә вак энҗе бөртекләре төсле, үтә вак энҗе бөртекләре төсле, Энҗе. Үтә вак энҗе бөртекләре төсле. Ялтырап яткан ап-ак кар өстеннән, ялтырап яткан ап-ак кар өстеннән, кар өстеннән, аягын атлаган саен, аягын атлаган саен, чинавыклы шыгырдаган тавышлар чыгып, чинавыклы, чинавыклы шыгырдаган тавышлар чыгып, аның йөрәген кытыкландыра. Так, шыгырдаган. Шыгырдаган тавышлар чыгып, шыгырдаган тавышлар чыгып, аның йөрәген кытыкландыра. Аның йөрәген кытыкландыра. Тагын да кызуырак атларга димләгән төсле тоела иде. Шул ук Тагын җөмләне да, әйе, шушылай дәвам итә бер җөмлә. Тагын да кызуырак, тагын да кызуырак атларга димләгән төсле тоела иде. Тагын да кызуырак атларга димләгән төсле тоела иде. Так, атларга. Атларга димләгән төсле тоела иде. Димләгән төсле тоела иде. Яңа җөмлә. Ул Бәке янында керләр юып торган хатын-кызлар яныннан үтеп, дачалар ягына, урманлыкка менеп китте. Ул, бәке янында керләр юып торган. Так, көрләрме, керләрме? Кер, керләр, керләр. Кердер шул. Ул бәке янында керләр юып торган хатын-кызлар яныннан үтеп, дачалар ягына дачалар ягына урманлыкка менеп китте. Дачалар ягына урманлыкка менеп китте. Кар тирән түгел. Агач араларында урын-урын чалыш-чолыш сукмаклар, анда-санда ялтырап яткан тасма төсле парлы сызыклар, чана эзләре күренгәли. Кар тирән түгел. Кар тирән түгел. Агач араларында урын-урын чалыш-чолыш сукмаклар, агач араларында урын-урын чалыш-чолыш сукмаклар, чалыш-чолыш сукмаклар, анда-санда ялтырап яткан, анда-санда. Кая? Анда-санда. Нинди сүз соң анда? Тегендә монда дигәнне аңлата инде ул. Анда-санда ялтырап яткан тасма төсле парлы сызыклар, анда-санда ялтырап яткан тасма төсле парлы сызыклар. Анда-санда ялтырап яткан тасма төсле парлы сызыклар. Булдымы? Юк әле. Ә, ялтырап яткан тасма төсле парлы сызыклар. Чана эзләре күренгәли. Чана эзләре күренгәли. Чана эзләре күренгәли. Соңгы җөмләгә килеп җиттек хәзер. Дачаларның тәрәзә ишекләре такталар белән кадакланган, терраскалары, баскычлары кар белән капланган. Дачаларның тәрәзә ишекләре такталар белән кадакланган. Такталар белән кадакланган. Терраскалары, баскычлары кар белән капланган. Баскычлары кар белән капланган. Язып бетердек. Кар белән капланган. Димәк, диктант язуыбыз тәмам. Инде хәзер матур нәтиҗәләрне генә көтәсе калды. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Масштаблы татарча диктант акциясе дәвам итә. Хәзерге вакытта бөтен дөнья буйлап безнең белән меңәрләгән кеше диктант яза һәм сез дә кушыла аласыз. Исегезгә төшерәм, татарча диктант 2024 хэштегын куеп, фотоларыгызны урнаштырып, сез хәтта бүләкләр дә ота аласыз. Ә инде нәтиҗәләрне төп-төгәл бер айдан, ягъни 10 декабрьдән соң диктант нокта татар сайтына кереп, үзегезнең исем, фамилиягезне, телефон номерыгызны билгеләп, билге төшерү бүлегеннән кереп карый аласыз. Борчылмагыз, уңайсызланмагыз, билгене бары тик сез генә күрәсез һәм курыкмагыз, икелеләр куелмый. Ә без икенче өлешкә күчәбез. Россия Федерация төбәкләре өчен татарча диктант. Луара Шакирҗан, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе һәм халык артисты. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры музееның мөдире. Таныш булыгыз, Россия төбәкләре өчен диктант текстын Татарстанның халык артисты, искиткеч һәм кабатланмас Луара Шакирҗан укыячак. Луара ханым, хәерле көннәр, без сезне күрүебезгә бик шатбыз. Сез һәрвакыт затлы, зәвыклы, стильный, әллә каян күренеп тора торган ханым. Рәхмәт килүегез өчен. Инде диктант язучыларны хәзер чакырырбыз бирегә. Кемнәр яза диктантны? Хәзер күрерсез. Фәйзрахманов Айрат Шамил улы, тарихчы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының иҗтимагый оешмалар белән эш итү бүлеге мөдире. Айрат кайчандыр ничәдер еллар элек әле татар яшьләре форумыннан башлаган егет һәм нәкъ менә син эшләгән чорда бит бу татарча диктантка нигез салынган. Шушы моментларны искә төшереп үтсәң иде, ничек барлыкка килде бу фикер, кайда язылды ул беренче тапкыр, кем тарафыннан? Әйе, бу гомумән шундый иҗтимагый бер дулкын иде. Әйтергә кирәк, менә татарча диктант ул медицина университетында барлыкка килгән бер иҗтимагый нигездә барлыкка килгән проект һәм бер-ике ел үзләре оештырып карагач инде университет, анарсын бергә татар яшьләре форумы белән зуррак хәрәкәт итеп оеша башлады ул һәм ел саен бер баскычка менеп, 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 ул шундый зур-зур проектка әверелде. Син менә хәзер Мәдәният министрлыгына хезмәт куясың, әйме? Министрлыкта нинди проектлар планлаштырылган быелда, нинди кызыклы проектлар бармы, алар турында әйтеп китсәң иде? Музыка проектлары, анда Ями мюзиклар белән безнең Дәрт фест анда булсынмы һәм башкалар. Мин үзем менә әлеге безнең отдел 6 конкурсын алып бара, менә нәкъ бу вакытта. Менә шундый проектлар. Димәк, проектлар, чаралар бик күп, катнашырга һәм карарга өлгерергә генә кирәк, һәм иң мөһиме барысы да милләт өчен, барысы да безнең Татарстаныбыз өчен. Минкульт РТ дигән каналга язылыгыз. Минкульт РТ дигән каналга язылыгыз. Айрат, рәхмәт бик зур, китәбез диктант язырга. Рәхмәт. Хәдиуллин Илсур Гәрәй улы, Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры. Илсур Гәрәевич, беренчедән зур рәхмәт әйтәсебез килә, ел саен киләсез, акциядә ел саен катнашасыз. Без сезнең бу проектта булуыгызга бик сөенәбез. Рәхмәт. Илсур Гәрәевич, әйтегез әле, шушы мәгариф системасы, укытучылар, укучылар татарча диктант акциясенә ничек карый, аларның фикерләре белән, фикерләре турында әйтсәгез иде. Менә безнең мәгариф системасында диктантлар бик күп. Әйе. Аларның саны елдан-ел Диктант арта. өстенә диктант. Диктант өстенә диктант. Ә менә татарча диктант, татар телендә, үз телеңдә, үзеңнең анаң телендә, әниең телендә диктантны язу, ул безнең, мин уйлыйм, укытучылар өчен дә, мәгариф системасында эшләүче хезмәткәрләр өчен дә, җитәкчеләр өчен дә, әлбәттә, әти-әни өчен дә бик зур шатлык. Чөнки татар телендә уйлап әйтелгән сүзне кәгазьгә төшерә алу мөмкинлегенә ия булу, шул бәхеткә ия булу, телне аңлау һәм аны матур итеп кәгазьгә төшерү, ул, мин уйлыйм, бүгенге көн белән генә түгел, алдагы киләчәк буыннарга да бер үрнәк булып тора торган бик зур изге гамәл дип. Дания Нурлы, Россия Федерациясенең атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Дания ханым, сез һәрвакыттагыча искиткеч. Эй, рәхмәт инде. Нурлы, балкып торасыз. Ничек анда Камал театры нинди яңалыклар белән яши? Камал театры кайный. Кайный, Аллага шөкер. Мин мәктәпне тугызынчы сыйныфны бетердем дә, укып бетердем дә. Мең тугыз йөз алтмыш икенче елны Казан театр училищесына кабул иттеләр мине. Шунда сынау бирдем. Менә шулай иттереп мин шушы театр училищесын 1966 елны тәмамладым. Туп-туры мине Галиәсгар Камал театрына артистка иттереп сәхнәдә эшләргә чакырдылар. Һәм шуннан бирле мин шушы үзебезне яраткан театрыбызда эшлим. Искиткеч мөлаем, рәхәт, җылы энергетикалы ханым сез. Рәхмәт бик зур килүегез өчен. Диктант язабыз? Әйе, Алла бирсә. Әйдәгез. Шәйхин Айдар Рәсим улы, Татар әдәбияты тарихы музее һәм Шәриф Камалның мемориаль фатиры мөдире. Быел мәшһүр язучыбыз Шәриф Камал тууына 140 ел. Шул уңайдан безнең Шәриф Камал музее җитәкчесе Айдар әфәнде биредә. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Исәнмесез. Хәерле көн. Менә әлеге юбилей елы булу уңаеннан музейда нинди чаралар көтелә һәм һәр теләгән кеше килеп карый, үз күзләре белән күрә алачакмы? Шәриф абыйның үзенең туган көне февраль аенда иде. Һәм инде февральдән башлап бездә даими рәвештә экскурсияләр дә, махсус иммерсив спектакльләр, хәтта безнең косплей кичәләре дә булды. Болар инде үткән хәлләр булдылар. Ә инде әлегә якын арада мөһим шундый зур чара Шәриф Камал премиясе игълан ителде. Шәриф Камал премиясе ул зур бәйге. Ул бәйгедә 14 яшьтән 35 яшькә кадәр аралыкта булган яшь язучылар, тәрҗемәчеләр катнаша ала, хәтта быел рәссамнар да катнаша ала, чөнки анда комикс дигән юнәлештә кертелде. Менә шушы бәйге безнең әлегә Шәриф Камал юнәлешендә иң зур, иң мөһим чараларның берсе. Рәхмәт бик зур, ә без сезне көтәбез өстәл артында, хәзер диктант яза башлыйбыз. Габдуллина Энҗе Алмаз кызы, Ялкын журналының баш мөхәррире, республика күләм Татар кызы 2022 бәйгесенең җиңүчесе. Хәзер ничек яшисең менә бу эмоцияләр, бу бит бу бит инде эмоцияләр, пик син моны тойдың, әйме? Хәзер бит яисә тагы да үсәргә кирәк, яисә бу хәзер эмоцияләрне каядыр, бу дулкынны каядыр салырга кирәк һәм эшләргә кирәк. Хәзер нәрсә белән шөгыльләнәсең? Хәзерге көндә мин менә сүз уңаеннан халыкара этапның ярымфиналы барганда мине Ялкын журналының баш мөхәррире итеп билгеләделәр һәм хәзерге көндә мин Татарстанда балалар һәм яшүсмерләр өчен чыгучы Ялкын журналын җитәклим. Менә ул бөтен эмоцияләр шунда кереп бара хәзерге көндә. Иҗатта, димәк. Әйе, иҗатта. Энҗе, рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт бик зур. Мөхәммәтҗанова Сәйдә Айрат кызы, җырчы, халыкара вокаль бәйгеләр лауреаты, Казан шәһәр филармониясенең солисты. Синең алдыңда әле зур эшләр тора, шулай бит? Декабрь башында синең беренче масштаблы сольный концертың көтелә. Әзерлек ничек? Бу минем өчен беренче тапкыр иҗатымда, һәм инде бераз гына дулкынланам, әлбәттә, дулкынлану хисе бар. Ләкин бик актив әзерләнәбез, биючеләр белән дә, Казан бию ансамбле дә катнашачак, Чулпан Закирова җитәкчелегендә Мирас инструменталь ансамбльдә катнашачак, Алла бирсә, алар белән татар халык җырларын башкарачакмын, ләкин татар телендә генә түгел, башка телләрдә дә җырлар булачак. Сәйдә, без сиңа концертыңда уңышлар телибез һәм татарча диктантны да яхшы язуыңны теләп калабыз. Уңышлар. Амин. Киттек, язабыз. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Бүген без сезнең белән күренекле татар язучысы, классик Гомәр Бәшировның Туган ягым яшел бишек исемле автобиографик повестеннан бер өзек язарга тиешбез. Авыррак тоелган берничә сүз бар. Аларны мин сезгә хәзер укып китәм. Аның берсе иһаһайлап. Димәк, ул шаркылдап, каядыр рәхәтләнеп көлү дигән сүзне аңлата. Иһаһайлап. Һәм шәл яулык. Сезгә ул әлбәттә билгеле инде, ә менә читтә яшәүчеләргә бәлки бу сүз катлаулы тоелыр, ул шундый кушма сүз шәл яулык. Һәм тагын күпертмәле дигән сүз очрар, ул алъяпкычның күпертмәсе турында сөйли, менә шулай кабарып торган бер детале алъяпкычның. Менә калганнары, минемчә, бик халыкчан, кулланышта булган матур гади сүзләр. Гомәр Бәширов үзенең бала чагы турында андагы кайбер хатирәләрне искә алып яза. Биредә, минемчә, игътибар итәргә кирәк булыр сезгә тыныш билгеләренә күбрәк. Монда бар парлы сүзләр, монда бар тезмә сүзләр, монда бар кушма сүзләр. Парлы сүзләр алар, димәк, кабатланып әйтелгән сүзләр, мәсәлән, әти-әни, вак-төяк, тар-мар. Ә катлаулы кушма сүзләр алар менә шушы кулъяулык, шәльяулык кебек сүзләр, өчпочмак. Ә инде тезмә, алар бер-бер артлы тезелеп килгән бер-ике сүз булырга мөмкин һәм шулар бер мәгънәне аңлаталар. Мәсәлән, кура җиләге, мәсәлән, каен җиләге, шуның кебек. Пар, парлы сүзләр сызыкча аркылы язылалар. Моны да исегезгә алыгыз. Ә инде тезелеп киткән сүзләр булса, алар арасында белгәнегезчә өтер куела. Ә инде менә сызык, ул да бу текстта бар, ул инде ниндидер тезелеп киткән сүзләрдән соң тагын бер гомуми аңлатманы бирергә теләп сызык куела. Мин сезгә боларның барысын да хәзер укып чыккан вакытта интонациям белән бераз аңлатырга тырышырмын, сез игътибар белән тыңлагыз. Шулай итеп, хәерле сәгатьтә башлыйбыз. Гомәр Бәширов. Туган ягым яшел бишек. Мәйдан беткәннән соң, көн кичкә авышкач, өйгә кереп чыктык та, ал, кызыл, яшел, зәңгәрдән киенгән чуп-чуар кыз-хатыннар төркеменә ияреп, авылның урманга таба сузылып менгән югары очына, бормалы су буена, Бөйдә болынына киттек. Болын өстен әйткән дә юк. Тау кырыйларына хәтле чуп-чуар. Яшьрәк киленнәр, апайлар, җиңгиләр, һәммәсе бала-чагалар белән баскыч-баскыч булып тау кырыена тезелгәннәр. Астагы яшьләр уены моннан уч төбендәге кебек аермачык күренә. Тәгәрәшеп төшүебезгә, кызлар белән егетләрнең нәкъ пар-пар булып тезелешеп торган урыннарына туры килдек. Кызык бит! Безнең апайлар монда ничектер үзгәреп, олы сымакланып киткәннәр димме? Башка вакытта бүтән урыннарда өмәләрдә, урак өсләрендә егетләр белән чырк та чырк килеп шаярышып туймыйлар. Ихахайлап көлеп тә җибәрәләр. Хәзер исә шундый да оялчан, шулкадәр кыюсыз булып кыланалар. Исләрең китмәле. Егетләр белән янәшә атлаганда авызларын шәльяулык почмагы белән каплаганнар да оялып кына читкә карап баралар. Ә күзләре барыбер елтырый. Куллары да егетләр кулында. Баскан саен чылтыр-чылтыр чулпы тавышы ишетелә. Кичке салкын төшә башлауга карамастан, өсләрендә юка күлмәк белән иңбашы күпертмәле ак алъяпкыч кына. Әмма кулларында кыш өчен бәйләгән йон пирчәткә. Әни әйтә, гадәте шундый, ди. Пирчәткәсез егетләр кулын тотсаң, әдәпсезлек була, ди. Менә шундый кызык кына, күңелле генә текст. Кечкенә генә булуына карамастан, без биредә Гомәр Бәшировның бала чагындагы, 20 гасыр башындагы көнкүрешне, ниндидер гореф-гадәтләрне дә тасвирланганын күзаллый алабыз. Шулай итеп, барысы да гади, матур сүзләр. Сезгә, минемчә, авыр булмас. Игътибар белән тыңлагыз. Мин башта бер тапкыр җөмләне укып чыгам. Аннан соң һәр сүзне кабатлап, әкрен-әкрен генә сезне яздыртабыз. Аннан инде язып бетергәч, тагын бер кат җөмләне укыйм. Менә шушы тәртиптә без бу текстны язачакбыз. Игътибар, сораулар юкмы? Барыгыз да әзерме? Әзер. Башладык алайса. Мәйдан беткәннән соң, көн кичкә авышкач, өйгә кереп кенә чыктык та, Ал, кызыл, яшел, зәңгәрдән киенгән чуп-чуар кыз-хатыннар төркеменә ияреп, авылның урманга таба сузылып менгән югары очына, бормалы су буена, Бөйдә болынына киттек. Менә шундый кушма җөмлә. Мәйдан беткәннән соң, мәйдан беткәннән соң, көн кичкә авышкач, көн кичкә авышкач, өйгә кереп кенә чыктык та, өйгә кереп кенә чыктык та, ал, кызыл, яшел, зәңгәрдән киенгән, ал, кызыл, яшел, зәңгәрдән киенгән, чуп-чуар, чуп-чуар, кыз-хатыннар, чуп-чуар, кыз-хатыннар төркеменә ияреп, кыз-хатыннар төркеменә ияреп, авылның урманга таба, авылның урманга таба сузылып менгән, сузылып менгән югары очына, югары очына, югары очына, бормалы су буена, бормалы су буена, Бөйдә болынына киттек. Бөйдә. Бу исем. Нинди исем? Бөйдә. Бөйдә? Бөйдә дигән шундый бер болынлык бу авылда. Өйдә. Әйе, Бөйдә. Дигән, әйме? Юк, дигәне юк. Бөйдә болынына киттек. Дә. Фазыл чишмәсе дигән кебек Бөйдә болыны инде. Бөйдә болынына киттек. Исемнәр ничек язылганын, нинди хәрефтән башланганын беләсез. Яңа фикер хәзер. Болын өстен әйткән дә юк. Тау кырыйларына хәтле чуп-чуар. Болын өстен, болын өстен әйткән дә, әйткән дә юк. Болын өстен әйткән дә юк. Тау кырыйларына, тау кырыйларына хәтле чуп-чуар. Тау кырыйларына хәтле чуп-чуар. Өлгерәсезме? Тагын да әкренрәк кирәкмиме? Болын өстен әйткән дә юк. Тау кырыйларына хәтле чуп-чуар. Алдагы җөмлә. Яшьрәк киленнәр, апайлар, җиңгиләр һәммәсе бала-чагалар белән баскыч-баскыч булып тау кырыена тезелгәннәр. Яшьрәк киленнәр, апайлар, җиңгиләр һәммәсе яшьрәк киленнәр, апайлар, җиңгиләр һәммәсе бала-чагалар белән бала-чагалар белән һәммәсе бала-чагалар белән баскыч-баскыч булып, баскыч-баскыч булып тау кырыена тезелгәннәр. Тау кырыена, тау кырыена тезелгәннәр. Яшьрәк киленнәр, апайлар, җиңгиләр, һәммәсе бала-чагалар белән баскыч-баскыч булып, тау кырыена тезелгәннәр. Астагы яшьләр уены моннан уч төбендәге кебек аермачык күренә. Астагы яшьләр Астагы яшьләр уены уены моннан уч төбендәге моннан уч төбендәге кебек уч төбендәге кебек аермачык аермачык күренә. Бер сүз аермачык күренә. Астагы яшьләр уены моннан уч төбендәге кебек аермачык күренә. Тагын яңа фикер. Тәгәрәшеп төшүебезгә кызлар белән егетләрнең нәкъ пар-пар булып тезелешеп торган урыннарына туры килдек. Тәгәрәшеп, тәгәрәшеп төшүебезгә кызлар белән егетләрнең тәгәрәшеп төшүебезгә кызлар белән егетләрнең нәкъ пар-пар, пар-пар булып, нәкъ пар-пар булып тезелешеп торган, тезелешеп торган урыннарына, урыннарына туры килдек. Тезелешеп торган урыннарына туры килдек. Тәгәрәшеп төшүебезгә кызлар белән егетләрнең нәкъ пар-пар булып тезелешеп торган урыннарына туры килдек. Яңа җөмлә. Кызык бит. Шушы җөмлә. Кызык бит. Гади генә әйтәмме, ничек әйтәм, үзегез аңларсыз. Кызык бит. Тагын яңа җөмлә. Безнең апайлар монда ничектер үзгәреп, олысымакланып киткәннәр, димме? Безнең апайлар Безнең апайлар монда ничектер безнең апайлар монда ничектер үзгәреп үзгәреп олысымакланып олысымакланып үзгәреп олысымакланып киткәннәр димме киткәннәр димме Булдымы? Киткәннәр димме? Безнең апайлар монда ничектер үзгәреп, олысымакланып киткәннәр димме? Тәмаммы бу җөмлә? Алдагы җөмлә яңа фикер итеп әйтелә. Башка вакытта бүтән урыннарда, өмәләрдә, урак өсләрендә егетләр белән чырк та чырк килеп шаярашып туймыйлар. Ихахайлап көлеп тә җибәрәләр. Башка вакытта бүтән урыннарда Башка вакытта бүтән урыннарда өмәләрдә бүтән урыннарда өмәләрдә урак өсләрендә урак өсләрендә. егетләр белән урак өсләрендә егетләр белән чырык та чырык. Чырык та чырык. Егетләр белән чырык та чырык. Килеп, шаярышып туймыйлар. Чырык та чырык килеп шаярышып туймыйлар. Иһаһайлап, иһаһайлап көлеп тә, иһаһайлап көлеп тә җибәрәләр. Иһаһайлап көлеп тә җибәрәләр. Башка вакытта бүтән урыннарда, өмәләрдә, урак өсләрендә егетләр белән чырык та чырык килеп шаярышып туймыйлар. Иһаһайлап көлеп тә җибәрәләр. Яңа җөмлә. Хәзер исә шундый да оялчан, шулкадәр кыюсыз булып кыланалар. Исләрең китмәле. Хәзер исә, хәзер исә шундый да, хәзер исә шундый да оялчан, шулкадәр кыюсыз, шундый да оялчан, шулкадәр кыюсыз булып кыланалар, кыюсыз булып кыланалар, исләрең китмәле, исләрең, исләрең китмәле. Җөмләне укыйм. Хәзер исә шундый да оялчан, шулкадәр кыюсыз булып кыланалар. Исләрең китмәле. Егетләр белән янәшә атлаганда, авызларын шәльяулык почмагы белән каплаганнар да оялып кына читкә карап баралар. Егетләр белән янәшә атлаганда, егетләр белән янәшә, егетләр белән янәшә атлаганда, авызларын, татарда без авыз дип әйтәбез, әмма ул языла авыз, менә шундый в, ул в-га әйләнә сөйләмдә. Авызларын дип әйтмибез без, әмма язабыз шулай. Авызларын шәльяулык почмагы белән каплаганнар. Шәльяулык, шәльяулык ике сүздән торган кушма сүз. Шәльяулык почмагы белән, почмагы белән каплаганнар да, каплаганнар да, оялып кына, оялып кына, оялып кына, оялу дигән сүздән, оят дигән сүздән, оялып кына читкә карап баралар. Читкә карап баралар. Оялып кына читкә карап баралар. Җөмләне укыйм. Егетләр белән янәшә атлаганда, авызларын шәльяулык почмагы белән каплаганнар да оялып кына читкә карап баралар. Яңа җөмлә. Ә күзләре барыбер ялтырый. Куллары да егетләр кулында. Ә күзләре, ә күзләре барыбер, барыбер, барыбер елтырый, елтырый. Куллары да, Куллары да егетләр кулында. Куллары да егетләр, егетләр кулында, кулында. Куллары да егетләр кулында. Ә күзләре барыбер елтырый. Куллары да егетләр кулында. Баскан саен чылтыр-чылтыр чулпы тавышы ишетелә. Баскан саен, баскан саен, димәк, атлаган саен, чылтыр-чылтыр. Парлы сүз, чылтыр-чылтыр. Чулпы, чулпы тавышы чәчкә бәйләнгән шундый кыйммәтле безнең милли бизәк. Чылтыр-чылтыр чулпы тавышы ишетелә. Тавышы язабыз, тавышы әйтәбез, тавышы ишетелә. Җөмләне укыйм. Баскан саен чылтыр-чылтыр чулпы тавышы ишетелә. Яңа фикер. Кичке салкын төшә башлауга карамастан, өсләрендә юка күлмәк белән иңбашы күпертмәле ак алъяпкыч кына, әмма кулларында кыш өчен бәйләнгән йон пирчәткә. Язабыз. Кичке салкын, кичке салкын төшә башлауга, кичке салкын төшә, төшә башлауга карамастан, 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 бу сүздә басым соңгы иҗектә, аның бутаучылар да була. Карамастан дип әйтү, без татарда карамастан дип сүзнең ахырына басым ясыйбыз. Кичке салкын төшә башлауга карамастан, өсләрендә, өсләрендә, өсләрендә юка күлмәк, өсләрендә юка күлмәк белән, күлмәк белән, иңбашы, кушма сүз, иңбашы, иңбашы күпертмәле, менә күпертмәле дигән сүзгә дә килеп җиттек. Иңбашы күпертмәле ак алъяпкыч кына. Иңбашы күперт, күпертмәле, күпертмәле ак алъяпкыч. Алъяпкыч та безнең кушма сүз. Кушма сүзләрне кайвакыт бер төрле билге хәреф белән кушалар. Исегездәме? Шәльяулык, кулъязма, кулъяулык. Димәк, укыйм. Күпертмәле ак алъяпкыч кына. Әмма, әмма, әмма языла, әмма кулларында, әмма кулларында кыш өчен, кыш өчен бәйләгән, кыш өчен бәйләгән йон, йон пирчәткә. Перчатка түгел, татарчалап, авылчалап пирчәткә дип язабыз, пирчәткә. Беттеме? Укып чыгам. Кичке салкын төшә башлауга карамастан, өсләрендә юка күлмәк белән иңбашы күпертмәле ак алъяпкыч кына. Әмма кулларында кыш өчен бәйләгән йон перчәткә. Ахырга таба җитәбез. Яңа җөмлә. Әни әйтә, гадәте шундый, ди. Кыска гына җөмлә. Әни әйтә, әни әйтә, гадәте шундый, ди. Гадәте, гадәте. Гадәте, гадәте шундый, ди. Шундый, ди. Әни әйтә, гадәте шундый, ди. Әни әйтә, гадәте шундый, ди. Һәм соңгы җөмләбезне язабыз. Пирчәткәсез егетләр кулын тотсаң, әдәпсезлек була, ди. Пирчәткәсез егетләр кулын тотсаң, егетләр кулын тотсаң, әдәпсезлек, әдәпсезлек. Әдәп, тыйнак, алар синонимнар, димәк, әдәпсезлек, тыйнак булмау. Әдәпсезлек була, ди. Пирчәткәсез егетләр кулын тотсаң, әдәпсезлек була, ди. Шулай итеп, безнең диктант бетте. Садыров Айваз Хәмбәл улы, тележурналист, ТНВ каналында Таяну ноктасы тапшыруының алып баручысы. Хөрмәтле тамашачылар, сезне үзебезнең рәтләргә дәшәбез, чакырып калабыз. Әгәр дә сез э, татар телен э, алай ук камил белмим дип уйлыйсыз икән, менә э, чит илләр өчен әзерләнгән диктантны язып карый аласыз. Барысы арасыннан ул иң җиңелрәге. Җиңеле дип әйтмибез, җиңелрәге. Һәм инде әлеге диктантны уку өчен без минем коллегам, телерадио алып баручы Айваз Садыровны чакырдык. Айваз, сәлам. Гөлназ, сәлам. Чакыруыңа һәм әлеге җаваплы җитди эшне ышанып тапшыруыңа зур рәхмәт. Инде чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез өчен диктантны кем яздырачагын белдек, ә студия кунаклары кем булыр? Әйдәгез, хәзер үк танышып үтик. Сабирова Айгөл Азат кызы, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрының урынбасары. Яшьләр министрлыгының Татарча диктант акциясендәге катнашы турында әйтеп китсәгез иде, Айгөл. Беренче еллардан башлап диярлек Бөтендөнья татар конгрессы белән берлектә яшьләр татар форумы белән кулга-кул тотынышып диярлек инде бу инде Бөтендөнья диктантны уздырабыз. Бу диктантны ел саен планлаштырабыз, әзерләнәбез инде. Үзебезнең яшьләр үзәкләрен дә кушабыз. Алар инде ел саен диярлек, аларның саны да арта бара. Үзләренең мәйданнарында бу диктант язу үзәкләре дә булдыралар инде. Шулай иттереп, берлектә эшләр алып барабыз. Менә хәзер бергәләшеп тикшерербез. Әйе. Сез дә безгә кушыла аласыз. Көтеп калабыз. Шәйхразиев Илгиз Рәхимҗан улы, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Ау! Авыр диктант язу, ау! Өйгә кайта матур. Ә без Илгизне бер кая да җибәрмибез. Илгиз һәрвакыттагыча үзенең репертуарында. Сәлам. Сәлам. Ну, әйдә, Илгиз, сөйлә, син э, чит илләрдә еш була торган җырчы, кайларда булдың һәм кайсы ил татарлары күңелеңә кереп калды? Татарлар бөтен җирдә аларга аларга нәрсә кирәк? Аларга кирәк, әлбәттә, тел, аларга кирәк безнең халык җырлары, аларга Кирәкми анда тумс-тумс-тумс җырлар. Әйе. Аларга кирәк менә безнең халык җырлары, аларга кирәк безнең ретро җырлар. Э, шуңа күрә менә шундый репертуар, репертуар белән барасың чит илләргә. Э, мин тагын шуны әйтәсем килә иде, э, менә чит ил, чит ил татарлары гына түгел, чит илдә яшәгән кешеләр, аларның иң беренче сораулары нинди? Менә син, син каян? Татарстан. Мин татар. Ә сезнең, сезнеңчә әни ничек була? Иң беренче сорау шулай бит инде, менә үзең дә беләсең, әйе. Рәхмәт ничек була? Әйме? Ә без бу сүзне икенче төрле әйтәбез дип анда әйтеп куялар алар мәсәлән. Әйе, әйе. Иң э, иң э, шундый кызыклы әйбер, э, мәсәлән, мин дә берәр чит ил кешесен күрсәм, чит чит халык кешесен күрсәм, аннан шундый сораулар сорыйм. Шуңа күрә бик күңелле. Боларны белү. Әйе, төп сүзләр дип әйтик. Әни, ана, әти, туган тел. Туган тел, рәхмәт. Исәнмесез, сау Исәнмесез, сау булыгыз. Тагын нәрсә кирәк иде Әлегә без сау булашмыйбыз, Илгизне диктант язырга алып кереп китәбез. Алла бирса. Рәхмәт. Хәсәнов Райнур Рәүф улы, Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе. Татар яшьләр форумы хәзерге вакытта зур һәм масштаблы һәм кирәкле бер программа өстендә эш алып бара. Хәзер менә Райнур төгәлрәк бу турыда сөйләп китәр. Әйе, безнең татар яшьләре форумы канаты астында яңа бер шундый татар яшьләре берләшмәсе барып килде. Айтишниклар берләшмәсе, нейротатарлар дип атала. Һәм инде алар белән менә татарча диктант кысаларында без яңа программа эшләү процессын башлап җибәрдек. Ул да булса инде менә күп кенә без татар телендә хатлар язабыз, мәкаләләр һәм инде хаталар китә еш кына, яки кайвакыт, мәсәлән, җөмләдә дөрес сүзне кулланмыйбыз. Өтер, өтерне онытырга мөмкинбез. Һәм инде менә шул программа ярдәмендә кешеләр татар телендә дөрес итеп яза алачаклар. Һәм инде ниндидер хаталар булса сүзләрдә, ул аны төзәтеп барачак. Өтерләрне оныттың икән, икенче билгеләрне оныттың икән, ул аны куеп барачак. Рәхмәт, бик зур. Димәк, диктант язабыз, ә 10 декабрьдән соң һәрбер кеше үзенең ничәлегә язганлыгын, нинди хаталар җибәргәнлеген кереп, тикшереп карый алачак. Әйе. Габдрахманова Айгөл Тахир кызы, Сәләт яшьләр үзәге мөдире. Сәләттә 2006 елдан татар теле һәм әдәбият олимпиадаларында җиңүче. Айгөл, минем беренче чиратта шуны әйтәсе килә, Сәләт яшьләр үзәге менә яшьләр арасында татар телен үстерү өлкәсендә бик зур эш алып бара. Мин моны конкрет үземнең баламнан чыгып әйтә алам. Теле белән горурлана. Шулай. Бөтен яшьләр дә менә шулаймы? Теге урысчарак белеп килеп, аннан соң теге татарчага тартылып кайтып киткән яшьләр күпме? Минемчә, иң мөһиме, менә без Сәләттә нәрсә тудырабыз? Без тудырабыз мохит. Шушы мохиттә алар татарча җырлар тыңлыйлар. Аннары шушы җырларны кабатлый башлыйлар. Аннары шушы җырларга әле биеп алырга да мөмкин икәнлеген сизәләр, чөнки балаларны алдап булмый. Әгәр дә ошамый икән, алар тыңламаячак. Ә бу менә татарча заманча яңгырый ала. Хәтта сүзләрен белмәсәләр дә, алар кушылып ритмга җырлый башлыйлар, аннары гына сүзләргә төшенә башлыйлар, бәлки бераз үскәч, бәлки бераз күбрәк кабатлагач, ә бу сүз нәрсәне аңлата, ә ни өчен болай җырлыйлар башкалар. Телне өйрәнер өчен бу миңа кирәк икәнлеген алар менә Сәләт мохитендә аңлыйлар. Рәхмәт, Айгөл, шундый милләт өчен зур эш алып баруыгыз өчен. Уртак эш, рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Амил Нур, Бөтендөнья татар яшьләре форумының сүзчесе, Татарча диктант 2024 кураторы. Татарча диктант 2023 проектының кураторы Амил Нур минем янәшәмдә. Сез бит инде тамашачылар белән һәрвакыт элемтәдә, халык белән һәрвакыт элемтәдә. Менә ничә еллар дәвамында Татарча диктант акциясен уздыра киләсез. Ниндидер шелтәләр белдерүчеләр, нәрсәдер сораучылар, ниндидер проблема белән очрашучылар бармы һәм ул проблемалар нинди булса? Еш кына менә кешеләр диктант язу ноктасын ничек оештырырга, кешеләрне ничек җыярга, шундый сораулар белән киләләр, шалтыраталар, язалар. Быел безнең белән элемтәгә чыгу минемчә җиңелрәк, чөнки минем теге иҗтимагый челтәрләр арасында аша да элемтәгә чыгарга була. Тагын бер яңалык ул сайтны яңарту. Безнең сайтыбыз бераз яңартылды. Хәзер аның интерфейсы җайлырак, уңайлырак. Шуңа күрә оештыручыларга диктант язу нокталарын оештырырга җайлырак дип уйлыйм. Хәлиуллин Алмаз Фирдәвес улы, Бөтендөнья татар конгрессы татар яшьләре иҗтимагый оешмалары белән эшләү комитетының җитәкчесе. Ә сез белә идегезме, интернет ресурслар аркылы кеше үзлектән гаилә шәҗәрәсен төзи ала икән. Алмаз нәкъ менә моның белән шөгыльләнә һәм хәзер ул безгә конкретрак аңлатыр. Бөтен менә интернет порталлар бар архивта һәм җан исәп алу документлары булсынмы, калган документ, архив документлары булсынмы, авыл хуҗалыгы җан исәбе булсынмы, алар барысы да интернет порталда урнаштырыла. Иң беренче чиратта ул туганнарга барып, бар булган мәгълүматны алу туганнардан, әлбәттә, өлкән яшьтәге безнең әби-бабаларыбызга. Арда баргачтын инде, бар мәгълүмат туплагачтын, син мөрәҗәгать итәсең, гариза язасың архивка, муниципаль архивка. Һәрбер муниципаль архивта саклана китап, авыл хуҗалыгы китабы дип атала ул. Анда язылган гариза язасың. Гариза язгачтын сиңа китерәләр копияларны электрон вариантта. Ә монда ничек үзлектән генәме, яисә сезнең ярдәмгә дә, сезгә дә мөрәҗәгать итәргә буламы ярдәм артыннан? Әлбәттә, мин ачык. Монда яшьләр форумы, без инде яшьләр, яшьләр дибез, ләкин без тарихка да карыйбыз. Чөнки тарихны белмәсәң, синең киләчәгең юк шул. Рәхмәт, Алмаз, рәхмәт. Диктант язырга әзер? Әзер. Исәнмесез, э, кадерле шушы өстәл артында һәм экраннарның ар ягында диктант язучы милләттәшләребез. Без бүген язырбыз Мирсәй Әмирнең Агыйдел повестеннан өзек. Аңлавыбызча, әлеге өзек үзенең җиңеллеге белән аерылып тора баштагы ике тексттан, чөнки сезнең белән беррәттән менә экранның ар ягында дөньяның төрле почмакларына сибелгән милләттәшләребез яза, шуңа күрә аларга без лояль карарга тырыштык. Чыннан да текстны мин карап чыктым, ул җиңел, әмма ләкин бар тыныш билгеләре һәм ниндидер яңа юллар, кызыл юллар белән бәйле шундый бәлки бәхәсле дә татар теле ягыннан караганда очраклар. Шуңа күрә мин сезгә ничек тә булса ярдәм итәргә тырышырмын, ләкин минем бу очракта бик үк киң күңеллелегемә ышанып та бетмәгез. Чөнки мин үзем профессия буенча укытучы, шуңа күрә бу практиканы мин сирәк кенә булса эләккәндә теге тулысынча кулланып калырга тырышам. Монда инде иң беренче чиратта үзегезнең мәктәптә алган белемегезгә таянырга тырышыгыз. Һәм дә ки, әгәр дә нидер сорау була икән, менә белмисез сез, ничектер татар диеп типкән йөрәгегезне дә тыңларга, ишетергә тырышып карарсыз. Әлеге текстны мин башта бер тапкыр укып чыгырмын, урта тизлек белән, аннан соң инде һәрбер җөмләгә тукталып, бер кат укырмын, аннан соң туктап, икенче кат яздырырмын, өченче кат инде шушы җөмләне язып бетергәч, тагы бер кат сезгә тыныш билгеләрен куярга уңайлы булсын өчен, кайбер җирдә паузаларны тотып, тагы бер кат укып чыгырмын. Мирсәй Әмир Агыйдел повестеннән өзек. Иртәнге кояшның йомшак нурларына иркәләнеп, көлеп уяндым. Ә бүген фәкать күксел урман белән капланган көчле таулар артыннан көлеп күтәрелгән иртәнге кояш нурларының йомшак кына итеп битемнән сыйпавы җитте. Уяндым. Шундый бәхетле, шатлыклы, җиңел уяну иде бу. Агыйдел буе табигатьнең никадәр матурлыгын, никадәр көчлелеген, аның төшкән күңелләрне күтәрү, сәламәтлекне ныгыту өчен кирәк булган барлык даруларга иксез-чиксез дәрәҗәдә бай табигать икәнлеген фәкать шул иртәдә генә сиздем булса кирәк. Югыйсә, сабый чагым шул ук Агыйдел буеның ямьле сахраларында йөгереп, эшкә йөри башлагач та шул ук җирнең печәннәре, саламнары арасында аунап узды инде. Ләкин бәләкәйдән үк авыр эшкә җигелү, һәр нәрсәнең кыен ягын, авыр ягын гына күреп үсү тойгыларымны тупасландырган булган күрәсең. Берсенә дә әһәмият бирмәгәнмен. Ә бүген Без йоклаган арба төбендәге кичә генә чабып кайтарылган печән исе дә мине исертә. Хәтта шул исле чәчәкләр арасына кысылган әрем исе дә кыйммәтле хушбуйлар исеннән тәмлерәк булып тоела. Әллә ничә төрле яшел белән бизәлеп, иртәнге кояш яктысында күзләрне иркәләп күренгән урманлы таулар гына түгел, хәтта читән буйларына сырышып үскән алабуталар да, кычытканнар да Шишкин пейзажларыннан матуррак булып күренәләр. Әлеге урында мин туктыйм, чөнки текст э, тәмамланды, зур түгел. Ниндирәк сорауларыгыз бар текстка керешкәнче, э, турыдан-туры мин җавап бирә алмаган. Бәлки шикләнүләрегез бардыр. Кызыл юлларны. Әйдәгез, мин сезгә башта авыррак минем күзлектән сезгә генә түгел, э, бәлки телевизор караучыларга авыррак булган сорауларны барлап алыйк, әйме? Иксез-чиксез дигән сүз сезгә таныштыр дип ышанам инде, әйме? Э, мин аны махсус бергә кушып укыйм, чөнки аның үз бер кагыйдәсе бар. Иксез чиксез ничек языла, э, Илгиз дустым? Сызык аша. Сызык аша, дөрес. Фәкать дигән сүз бар. Менә анда да кайберәүләр хаталанырга мөмкин, чөнки укылганда ул фәкать дип укыла, ишетелә, ә язылганда Һәм азактан бик дөрес. Югыйсә дигән сүзне дә э, әйтеп узырга кирәктер, кызлар. Сезнең ул сорау, ул сорау сүзгә карата берәр Шик. Анда кыска и хәрефе булырга тиеш инде уртасында. Һәм инде ул тулаем бер сүз булып килә. Булды. Кызыл юлларга килгәндә, әйдәгез текст барышында без фикерне аңларга тырышып карыйк әле. Ярыймы? Кызыл юлларга килгәндә, чөнки әйтеп узуымча, монда хәтта бер җөмләле кызыл юл да бар. Әйдәгез, беренче җөмлә. Иртәнге кояшның йомшак нурларына иркәләнеп, көлеп уяндым. Гади генә җөмлә. Иртәнге кояшның йомшак нурларына иркәләнеп, көлеп уяндым. Җөмлә тәмам. Өлгерәсезме? Иртәнге кояш, игътибар, тыныш билгеләрен куярга онытмыйбыз. Иртәнге кояшның йомшак нурларына иркәләнеп, көлеп уяндым. Менә шуның кадәр тырыштым инде тыныш билгесен билгеләргә, әйме? Монда да хаталансагыз. Чираттагы җөмлә, чираттагы җөмлә үзенчәлекле җөмлә, үзенең тыныш билгесе белән. Бу бер җөмлә. Әмма ләкин шушы җөмләнең башында бар специфик тыныш билгесе. Әйдәгез, укып карыйм. Сез аңлап алырсыз микән? Ә бүген фәкать күксел урман белән капланган көчле таулар артыннан көлеп күтәрелгән иртәнге кояш нурларының йомшак кына итеп битемнән сыйпавы җитте. Уяндым. Монда хәтта ике җирдә, башында җөмләнең һәм азагында шундый специфик тыныш билгесе бар. Бармы берәр сезнең менә башына туры килгән тыныш җөмләгә карата фикер? Бу специфик дип әйтәм, чөнки бу мондый очракны сез сирәк күрәсез. Өтердер инде, или өтер түгелме? Ул ниндидер Тагын нинди тыныш билгеләре беләсез? аерымлык булырга тиеш кебек. Нокта, өндәү. Менә, Сорау менә билгесе. кызлар татар телендә белемнәрен. Димәк, ике нокта. Ике нокта түгел. Бүген без бит 3, 5. Әйдәгез, 6 һәм 7-гә җиткәнче, менә Айгөлнең вариантын тыңлыйк. 3 нокта диде. Дөрес, 3 нокта. Чөнки менә ул кереш сүз. Ләкин 3 ноктадан соң шунысы үзенчәлекле яңа җөмлә башланмый. Шуңа күрә үзенчәлекле дим. Әйе. Ә бүген дигәннән соң 3 нокта куела. Азактан да менә шушы җөмләне гомумән тулаем алганда ачыклаучы сүз. Бу очракта нинди тыныш билгесе куелырга тиеш? Уяндым. Өндәү. Иң азакта түгел, уяндым алдыннан. Шулай ук сызыктыр. Шулай ук сызык. Шулай ук сызык. Шулай ук дип инде беренчесендә сызык булмады бит безнең. Беренчесендә 3 нокта иде. Әйе. Азактан сызык. Әйдәгез, менә моннан да ары инде мин сезгә булыша алмыйм, гафу итегез. Үзегезне генә яздырсам әле монысын да әйтмәс идем. Чит ил вәкилләре, чит илдә яшәүче милләттәшләребез хакына гына шулай чәйнәп бирергә тырыштым. Әйдәгез, язабыз. Мин монда хәтта туктап тормаганны сиздегезме сез? Миңа һава җитмәде. Һәм моның да үзенең хикмәте бар. Әйдәгез, язып карыйк. Ә бүген фәкать күксел. Күксел. Урман белән капланган көчле таулар артыннан көлеп күтәрелгән көлеп күтәрелгән иртәнге кояш нурларының Йомшак кына итеп, йомшак кына итеп, битемнән сыйпавы җитте. Сыйпавы җитте. Уяндым. Җөмлә тәмам. Әйдәгез, тагы бер кат укырга тырышам. Укырга тырышам, тыныш билгеләрен билгеләп. Интонация белән, паузалар белән. Ә бүген фәкать күксел урман белән капланган көчле таулар артыннан көлеп күтәрелгән иртәнге кояш нурларының йомшак кына итеп битемнән сыйпавы җитте. Уяндым. Тыныш билгеләрен билгеләргә өлгергәнсездер. Чираттагы җөмлә. Чираттагы җөмлә. Менә гомумән алганда беренчел фикер безнең тәмамланды кебек, инде уянганын билгеләде әлеге әфәнде, Мирсәй әфәнде. Әйдәгез җөмлә. Шундый бәхетле, шатлыклы, җиңел уяну иде бу. Менә монда инде чаллылыларга хас горурлык та сизелә булса кирәк, Илгиз. Әйдәгез язабыз. Шундый бәхетле, шатлыклы, җиңел, уяну иде бу. Уяну иде бу. Игътибар, җөмләне соңгы кат укыйм. Шундый бәхетле, шатлыклы, җиңел уяну иде бу. Дип шагыйрьләрчә әйтеп карыйм әле бу җөмләне. Үзенчәлеге шунда бу җөмләнең, мин сезгә хәтерләсәгез, шундый бер махсус җөмлә бар дидем. Гомумән алганда, аерым хәтта аерым бер кызыл юлга лаеклы җөмлә. Менә шул очрак түгел микән дип әйтеп карыйм әле. Киттек алга таба. Э, озын җөмлә. Әйдәгез укып чыгыйм башта. Агыйдел буе табигатенең никадәр матурлыгын, никадәр көчлелеген, аның төшкән күңелләрне күтәрү, сәламәтлекне ныгыту өчен кирәк булган барлык даруларга иксез-чиксез дәрәҗәдә бай табигать икәнлеген фәкать шул иртәдә генә сиздем булса кирәк. Шулай ук менә монда үзенчәлекле тыныш билгесе бар. Э, без куярга ияләнгән өтерләрдән тыш дип әйтик. Менә карагыз, э, бәлки сиземләп алгансыздадыр инде сез аны, әйме? Бу җөмләдә бу тыныш билгесен нәрсә өчен куелганын да аңлатыйм. Менә шушы иртә турында аңлатма буларак ул дәвам итә азактан. Игътибарлы булыгыз. Агыйдел буе табигатенең никадәр матурлыгын никадәр көчлелеген Никадәр көчлелеген. Менә никадәр дигән сүзне шулай ук игътибар белән языгыз, ярыймы? Никадәр дип әйтүен әйтәм мин. Әмма ләкин язылышы алай булмаска да мөмкин. Аның аның төшкән күңелләрне төшкән күңелләрне күтәрү, сәламәтлекне шулай ук еш кына хаталанырга мөмкин сүз Аеруча менә бу сәламләшкәндә э, татар теленең нечкәлекләрен Белмәгәннәр язганда мессенджерларда. Шулай ук сүзе кирәкми идеме? Юк, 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 монда кирәкми. Сәламәтлекне ныгыту өчен кирәк булган, өчен кирәк булган барлык даруларга иксез-чиксез дәрәҗәдә бай табигать икәнлеген фәкать фәкать шул иртәдә генә шул иртәдә генә сиздем булса кирәк. Җөмлә тәмамланды. Тыныш билгеләре буенча тагы бер кат әйтеп узам. Специфик очрак. Мин пауза ясасам да әле анда өтер куябыз дигән сүз түгел. Игътибар. Агыйдел буе табигатенең никадәр матурлыгын, никадәр көчлелеген, аның төшкән күңелләрне күтәрү, сәламәтлекне ныгыту өчен кирәк булган барлык даруларга иксез-чиксез дәрәҗәдә бай табигать икәнлеген фәкать шул иртәдә генә сиздем булса кирәк. Ике җирдә тыныш, өч җирдә тыныш билгесе. Берсе үзенчәлекле. Тагын бер тапкыр ярыймы? Кабатларга. Агыйдел буе табигатенең никадәр матурлыгын, никадәр көчлелеген, аның төшкән күңелләрне күтәрү, сәламәтлекне ныгыту өчен кирәк булган барлык даруларга иксез-чиксез дәрәҗәдә бай табигать икәнлеген фәкать шул иртәдә генә сиздем булса кирәк. Булыштымы, Илгиз? Булышты. Чираттагы җөмлә. Югыйсә, сабый чагым шул ук Агыйдел буеның ямьле сахраларында йөгереп, эшкә ярый башлагач та, шул ук җирнең печәннәре, саламнары арасында аунап узды инде. Бик җиңел җөмлә. Язабыз. Югыйсә, сабый чагым шул ук Агыйдел буеның, Агыйдел безнең елга исеме, ямьле сахраларында йөгереп, сахраларында йөгереп, эшкә ярый башлагач та, эшкә ярый башлагач та, шул ук җирнең Печәннәре печәннәре саламнары арасында аунап узды инде. Җөмлә тәмам. Укыйм. Югыйсә, сабый чагым шул ук Агыйдел буеның ямьле сахараларында йөгереп, эшкә ярый башлагач та, Шул ук җирнең печәннәре, саламнары арасында аунап узды инде. Аңлашылды? Яртысыннан артыгы артта калды текстның. Тәбриклим. Тагын бер бер кадәр күләмдә калды. Ләкин бәләкәйдән үк авыр эшкә җигелү, һәр нәрсәнең кыен ягын, авыр ягын гына күреп үсү тойгыларымны тупасландырган булган, күрәсең. Берсенә дә әһәмият бирмәгәнмен. Монда тыныш билгеләре бар. Аерым алганда игътибар итергә кирәкле урыннар бар. Әйдәгез укыйм. Ләкин Кызыл юл бармы? Кызыл юл бармы? Җөмлә эчендә дисезме? Җөмлә эчендә кызыл юл юк. Гомумән алганда әле мин нидер э, фикер үзгәргән сизмим. Яр, рәхмәт. Ләкин бәләкәйдән үк авыр эшкә җигелү җигелү һәр нәрсәнең һәр нәрсәнең кыен ягын авыр ягын гына авыр ягын гына күреп үсү тойгыларымны тойгыларымны тупасландырган тупасландырган булган күрәсең тупасландырган булган күрәсең берсенә дә берсенә дә әһәмият әһәмият бирмәгәнмен. Татар телендә билгеле булганча, х һәм һ авазында кемнәрдер буталырга мөмкин, ләкин мин ничектер теге йомшатасы җирдә йомшатып, каты әйтәсе җирдә каты әйтергә тырышам. Күпләрегездә сорау да уянмый бугай, чөнки мин андый сүзләрне укыганда күтәрелеп карамыйсыз, ләкин менә телевизор караучыларда булырга мөмкин андый сорау. Шуңа күрә тыңлагыз, тыңлагыз. Җөмлә бетте. Җөмлә тәмам. Тыныш билгеләренә игътибар итәр өчен укыйм. Ләкин бәләкәйдән үк авыр эшкә җигелү, һәр нәрсәнең кыен ягын, авыр ягын гына күреп үсү тойгыларымны тупасландырган булган, күрәсең. Берсенә дә әһәмият бирмәгәнмен. Сораулар юкмы әлеге җөмлә буенча? Шикләр безнең инде күп калмады. Бик озын җөмлә әзер булыгыз. Һәм бу җөмләне без шулай ук нидер бер аерым статуска ия табабыз. Хәлбуки автор шулай тапкан. Әзермесез? Ә бүген җөмлә тәмам. Кыска җөмлә, кыска җөмлә, ләкин бу җөмлә шундый кыска гына булса да, үзенә игътибарны күп э, таләп итә торган җөмлә булып чыкты. Монда хәтта беләсезме, сезгә җиңел булсын өчен, телевизор караучыларга җиңел булсын өчен шуны әйтеп узасым килә. Э, минем ялкынлы э, интонацияне сез ишеттегез, ләкин анда тагын әле нидер өмет итү, нидер дәвам итәсе килү интонациясе дә ята. Аңладыгызмы? Ә бүген менә шулай кул белән күрсәтсәм, бәлки җайлырак булыр. Бу шуның кадәр горур җөмлә. Беренчедән аңа бер аерым игътибар бирдек бит инде, аерым аңа урын бирдек шушы текстта. Хәтта үзеннән килгән җөмләне ул ничектер э, теге син миннән читтәрәк тор дип тә әйтеп җибәрде әле. Шуңа күрә чираттагы җөмләне язырга тотынганда шулай ук бисмилләләрегезне әйтеп башлагыз. Без йоклаган арба төбендәге кичә генә чабып кайтарылган печән исе дә мине исертә. Менә шундый матур гына җөмлә. Без йоклаган арба төбендәге кичә генә чабып кайтарылган чабып кайтарылган печән исе дә мине исертә. Җөмлә тәмам. Менә шундый хәләл булмаган җөмлә. Укыйм. Без йоклаган арба төбендәге кичә генә чабып кайтарылган печән исе дә мине исертә. Чираттагы җөмлә. Хәтта шул исле чәчәкләр арасына кысылган әрем исе дә кыйммәтле хушбуйлар исеннән тәмлерәк булып тоела. Хәтта дип әйтәм әйтүен. Хәтта дип тагы бер кат Илгизнең югалып калган күзләренә карагачны кабатлыйсы килеп китә. Хәтта шул исле, шул исле, хәтта шул исле чәчәкләр, чәчәкләр арасына кысылган әрем исе дә кыйммәтле кыйммәтле хушбуйлар хушбуйлар исеннән тәмлерәк булып тоела. Җөмлә тәмам. Тагы бер кат укыйм. Хәтта шул исле чәчәкләр арасына кысылган әрем исе дә кыйммәтле хушбуйлар исеннән тәмлерәк булып тоела. Рәхмәт. Әллә ничә төрле яшел белән бизәлеп, иртәнге кояш яктысында күзләрне иркәләп күренгән урманлы таулар гына түгел, хәтта читән буйларына сырышып үскән алабуталар да, кычытканнар да Шишкин пейзаж Шишкин пейзажларыннан матуррак булып күренәләр. Менә күрдегезме, татар булмаган сүзе яңгырагач нишли? Телне бутый. Киттек, язабыз. Әллә ничә. Әллә ничә төрле. Әллә ничә төрле яшел белән бизәлеп иртәнге кояш иртәнге кояш яктысында күзләрне иркәләп күзләрне иркәләп күренгән күренгән. Урманлы. Урманлы. Таулар гына түгел. Таулар гына түгел. Хәтта читән буйларына сырышып үскән, сырышып үскән алабуталар да, алабуталар да, кычытканнар да, кычытканнар да, Шишкин, фамилия, аңлагансыздыр, пейзажларыннан матуррак, матуррак булып, матуррак булып күренәләр. Булды. Тәмам. Зур рәхмәт. Шуның кадәр дикъкать белән тырышып язуыгыз өчен. Татарча диктант бөтен дөнья белем тикшерү акциясе тәмам. Өч көн, өч өлеш, өч диктант. Татарстан Республикасы һәм Башкортстан Республикасы өчен, Россия төбәкләре өчен һәм чит илләр өчен. Бүген студиягә җыелган кунаклар белән беррәттән һәр теләгән кеше онлайн форматта безнең белән бергә татарча диктант язып карый алды. Язылган диктантларыгызны алдагы сәгатьтә диктант нокта татар сайтына җибәрегез. Тикшерү эшләре нәкъ менә бүгеннән башланып китәчәк. Татар телендәге диктантны филологлар, профессорлар һәм филология фәннәре докторлары тикшерәчәк. Димәк, нәтиҗәләр төп-төгәл бер айдан, ягъни 10 декабрьдән соң билгеле булачак. Татарча диктант акциясендә катнашуыгыз өчен барыгызга да зур рәхмәт. Татарлар, бергә булыйк, бердәм булыйк. Сезнең белән эфирда мин Гөлназ Сәфәрова идем. Сау булыгыз. Иң мөһиме, үзебезне, якыннарыбызны һәм туган телебезне, ана телебезне саклыйк.